Yaşasın bizning kolxoz. Şəhərni aşağıda avul, avullarda var. Süt may qaymaq, it həm hikmət, il yutarlıq balıda var. Süt may qaymaq, it həm hikmət, il yutarlıq balıda var. Şırğa kömіп dünyalarına, uğramlardan jırlap uz. Yaşasın jirdə avullar, yaşasın bizning kolxoz. Yaşasın jirdə avullar, yaşasın bizning kolxoz. Dostluq, tuğanlıq qədərin avullarda bilələr. Birləb uza saban toylar, birləb uza əməllər. Birləb uza saban toylar, birləb uza əməllər. Şırğa kömіп dünyalarına, uğramlardan jırlap uz. Yaşasın jirdə avullar, yaşasın bizning kolxoz. Yaşasın jirdə avullar, yaşasın bizning kolxoz. Kolxozlarsız yaşap olmay, birdamlikdə bizning kuch. Ayrılğanны ayu aşıy, gürləb bara bizning ish. Ayrılğanны ayu aşıy, gürləb bara bizning ish. Şırğa kömіп dünyalarına, uğramlardan jırlap uz. Yaşasın jirdə avullar, yaşasın bizning kolxoz. Yaşasın jirdə avullar, yaşasın bizning kolxoz. Şırğa kömіп dünyalarına, uğramlardan jırlap uz. Yaşasın jirdə avullar, yaşasın bizning kolxoz. Yaşasın jirdə avullar, yaşasın bizning kolxoz. Yaşasın jirdə avullar, yaşasın bizning kolxoz. Hey! Шотмантамак авылы халкы Дистан Канзафаров нәселеннән санала. Аның атасы Канзафар рус хөкүмәтенә кушылыр өчен Казанга барган 4 илченең берсе булган. Әлеге яшәү урынына күчкәнче алар Татарстанның Минзәлә районында яшәгәннәр. Борынгыча Сарайлымның волосы Дистан төбәге. Хәзер аларны Көнбатыш башкортлары дип йөртәләр. Шундый мәгълүматлар бар. Минзәләгә киткәнче алар бу якларда көн иткәннәр. Ләкин ниндидер сәбәпләр буенча Көнбатышка киткәннәр. Ваит Дүсән, Елбулак, Җилдәр, Баязит, Кәркәле авылларында яшәүчеләр безнең авыл халкының ерак туганнары булып торалар. Ни өчен соң Минзәлә өязе Сарайлымның волосында яшәүчеләр көнчыгышка, ягъни бу якларга күчеп килгәннәр? Моның сәбәбе берничә. Җир җитмәү, патша хөкүмәтенең кысрыклавы, көчләп христиан диненә күчерү, Шотмантамаклар Минзәлә районы Саклабаш авылыннан. Шотман авылы Львивская комиссия мәгълүматлары буенча 1755-1770 елларда барлыкка килгән. Аңарчы җилдәр Ваит авыллары инде булганнар. Безнең авыл ил күле башкортлары җирендә урнашкан башкорт припущенниклары булган. Ревизский сказкаларда Шотман авылы беренче мәртәбә
1816 елны искә алына. Ул вакытта авылда 111 ир-ат яшәгән. Барлыгы якынча 220-230 кеше булган. Авыр яшәү шартларында авыруларга, сугышларга, ачлыкка карамастан Шатмантамак авылы тиз рәвештә үскән, хуҗалыклары алга киткән. 1917 елны авылда 295 йорт булган. Аларда 1740 кеше яшәгән. 1864 дисәтенә җире булган. 2 тегермән тотканнар, 20ләп гаиләнең үз җирләре булмаган. Чагыштыру өчен 1917 елны җилләрдә 339 йорт булган, җирләре 1724 дисәтенә. Колхозның 1929-30 елларда тәүге оештыручылары 1929-1930 елларда Рәмиев Зиннатулла Рәми улы, 1930-31 елларда Хайретдинов Әхләметдин, 1932 елда авылда Октябрь исемле колхоз төзелә. Аның тәүге рәисе Магасум Габдулла Магасум улы була. 1934-41 елларда Минебаев Исмәгыйль Минебай улы, 1943-49 елларда Муталов Мөхәммәд Муфаззал улы, 1949-52 елларда Ахмадуллин Хәллә Ахмадулла улы, 1952-55 елларда Гатауллин Губайдулла Гатаулла улы, 1955-56 елларда Минекәев Рәиф Минекәй улы, 1956-59 елларда Валишин Хайдар Хамидулла улы, 1959-61 елларда Җилдар авылына кушыла һәм колхозның рәисе Успех авылы кешесе Антилогов Тимофей Иванович була. 1964 елда ул Урал исемле колхозга әверелә һәм Шатмантамак, Исламгол, Яшелкүл һәм Колосовка авылларын берләштерә. Берләштерелгән колхозның тәүге рәисе Валишин Хайдар Хамидулла улы була. 1961-65 елларда Насыров Әнвәр Хатип улы, 1965-71 елларда Валишин Хайдар Хамидулла улы, 1975-79 елларда Туганов Мәҗит Губайдулла улы, 1979-81 елларда Сафин Венер Гатфан улы, 1981 елдан алып 2001 елга тиклем 20 ел буенча Шаймарданов Равил Шагали улы җитәкли. Ул җитәкчелек иткән дәврдә авылыбызда бик зур үзгәрешләр була. Яңа мәдәният йорты, балалар бакчасы, яңа мәктәп бинасы, фельдшер пунктлары ачыла. Колхозда малчылык объектлары, шушка фирмасы, яңа гараж һәм МТМ, ашлык складлары төзелә. 1998 елда колхоз кооперативка әверелдерелә. 2001 елдан алып Урал авыл хуҗалыгы товарлар җитештерү кооперативы рәисе булып Аглиуллин Зөфәр Биктимер улы эшли. Бу дәврдә Истанбулда башмак абзары, Шатмантамакта конюшня салына, ике якта да фермаларда коровникларга тулысынча капиталь ремонт, ике яктан да яңа летний лагерьлар төзелә, дуңгызчылык фермасында реконструкция, Истанбул авылында водопровод яңадан эшләнде. Шатмантамак авылына шишмәдән 2 буй водопровод, авыл эчендә водопроводка ремонт, Шатман Истанбул юлына капиталь ремонт һәм башка эшләр эшләнә. Кооператив сементал породалы нәсел малы җитештерүгә лицензия ала. Кооператив авыл халкының тырышлыгы белән Шатмантамак авылында мәчет салына. Әлеге вакытта кооперативның баш зоотехнигы булып Муллабаев Рәфис Равил улы, баш инженер булып Гатауллин Хәлил Губай улы, баш агроном булып Насыров Таһир Расфар улы, баш ветврач булып Насыров Салават Таһир улы, баш бухгалтер булып Гатауллин Марат Азат улы, зоотехник селекционер булып Загитова Сүмбел эшли. Кооператив барлыгы 5349 гектар җир били. Шуның 4689 гектар авыл хуҗалык җирләре, 2392 гектар сөренте җирләр, 597 гектар пешәнлекләр, 1700 гектар көтүлекләр. Кооперативның 46 миллион 407 мең сумлык төп фондлары, 27 миллион 345 мең сумлык әйләнештә йөргән фондлары,
Барысы бергә 73 миллион 752 мең сумлык фондлар. Әле кооперативта 100дән артык кеше эшләп йөри. 436 кешенең җир пае бар. Бер кешегә 4,7 гектар тия. 572 кешенең милек пае бар. Кооперативта 22 трактор, 14 автомобиль, 3 зерноборчный комбайн, 2 кармал борчный комбайн. Кооперативның 22 елның 1 январына 649 баш ире мөгезле терлек, 336 баш сыйыры, 92 баш аты бар. Совет власы урнашканчы авылда 3 мәдрәсә була. 1928-30 елларда тәүге мәктәп ачыла. Һәм тәүге укытучылары Мәрфуга апа, Казлов Осман исемле кешеләр булалар. 1952 елда Шатмантамак мәктәбе 7 еллыкка, 1958 елда 8 еллыкка әйләнә. 1987 елда 2 катлы яңа типтагы мәктәп ачыла. 1990 елда Шатмантамак урта мәктәбе итеп үзгәртелә. Мәктәптә 33 ел буена директор булып эшләгән Шегапов Фатим Бәхтигәни улы яңа мәктәп салыр өчен бар тырышлыгын сала. 1994 елдан алып мәктәп директоры булып Габдрахимов Фәиз Минәхмәт улы эшли. бишек жырлары тугайымның кышылары жырын мәңгі тыңлап туймамын. Эй авылым картайма син, яңарып торсын үйлер. Урамнарда бер жырларыбыз яңадан язып сөйлер. Эй авылым картайма син, яңарып торсын үйлер. Урамнарда бер жырларыбыз яңадан язып сөйлер. Тырышта булса да һавасы җанга якын, чишмә суы тәмле шәйдәй тисә дә төшкә салкын. Эй авылым картайма син, яңарып торсын үйләр. Урамнарда бер җырларыбыз яңадан язып көйләр. Эй авылым картайма син, яңарып торсын үйләр. Урамнарда бер җырларыбыз яңадан язып көйләр.
bilgensiz Matur tau etaginde Söylemine aksirinler Avulum haberlerin Ey avulum barıtaymasin Yanarıp dursun iler Uramlarda bir jırlarımız Yanadan yazıp giler Ey avulum barıtaymasin Yanarıp dursun iler Uramlarda bir jırlarımız Yanadan yazıp giler Uramlarda bir jırlarımız Yanadan yazıp giler Әлеге Урал колхозына караган Исламбул һәм Кәреш авылдары 1800 елларның башында әлеге Бишбүләк районы Ознай авылыннан күчереп ултыртыргандар. Беренче тапкыр булар 1912-16 елгы ревизик сказкалар күренәләр. Гомумән алар малчылык менән шөгыльләнгәннәр. Революциядән һуң авылда Совет властын урнаштырырга Шәңгәрәй Насибуллин күп көч сала. Исламбул һәм Шатмантамак авылдарынан берничә хуҗалык күсеп, Яшелкүл авылы барлыкка килә. Яшелкүлдә беренче сельхоз артель төзелә. Аларга дәүләт ярдәм итеп ат сәскесе һәм башка ер эшкәртү коралдары бирә. Колхозлаштыру усырында башлап төзүчеләрнең бере һәм председателе Мөдәррис Исламов була. Ул колхозга Кушъелга дип исем бирелә. Хуңнан Кәреш, Исламбул, Яшелкүл берләшеп Чулпан колхозы оештырыла. Чулпан колхозы тәүге көндәрдән үк районда иң көчле хуҗалыкларның беренә әверелә. 1937 елда беренче 2 трактор кайта. 41 ел хугыш башлангач авылдан 7 кеше хугышка китә. Шуның 47-һе генә икән кайта. Экономика какшай, малдар һаны кәмей. Хугыш һәм аның һуңгы елдарында колхоз председателе булып Салих Талхин, Вилдан Шәңгәрәев, Мөхәммәд Муталовтар эшләй. 1951 елда 3 колхоз Октябрь колхозы Шатмантамак, Огонек, Колосовка, Чулпан, Исламбул берләшәләр һәм ул колхозга Октябрь исеме бирелә. Хуңнан Илдәр, Шатмантамак бер колхоз булып берләшәләр. Ул колхозга Октябрь исеме бирелә. Шулай зур колхозга идара итәргә авыр булгач, яңадан 2гә бүләргә карар итәләр. Илдәр Октябрь булып кала, Шатмантамак Урал исеме бирелә. Ayda bağırma yerde matırlıklar Beşul yerde
ишкәндәр. Безгә тиклем дә бит күпме ергә килеп киткәндәр. Һәркемгә лә бирелмәгәндер ул яшьнәп күкрәүләрдә тиң гомер. Был дөньяла без яшәйбез икән, юкка түгелдер. Был дөньяла без яшәйбез икән, юкка түгелдер. Bir кояш һаман караһыла, bir булмай заман гилдәре. Йондыз менән йондыз араһында балкып ята кеше эзләре. Һәркемгә лә бирелмәгәндер ул яшьнәп күкрәүләрдә тиң гомер. Был дөньяла без яшәйбез икән, юкка түгелдер. Был дөньяла без яшәйбез икән, юкка түгелдер. Безнең өчен ердә гүлдәр үсә, кардар ява, елдәр исәләр. Син ышанма үзе өчен генә мине әгәр яшәй тиһәләр. Bir күз асып йомган арагына безнең бергә үткән был гомер. Бер-беребезгә без кирәкбез икән, юкка түгелдер. Бер-беребезгә без кирәкбез икән, юкка түгелдер. Бер-беребезгә без кирәкбез икән, юкка түгелдер. Бар микән? Үткәндәргә кире кайтарһалар, шунда гына торып кал икән. Иң кайдан дип әгәр һораһалар, өйәдән мин бит кәрештән. Шуңа күрә гомер буе мине һаклап йөртә изге фәрештә. Иң кайдан дип әгәр һораһалар, өйәдән minə haqlab yürütə izgə fəriştə. Düşlərimdə indi nisə tapır, Zəydullah töbəgində qaldı. Qoş yılğanan iskən huvdarımdan ömürlükə yetər göz aldı. Kim fayda tip əgər rahalar, Hüyyədənən min bit
ал икән. Һин кайдан тик әгәр һораһалар, өйәдәнән мин бит кәрештән. Шуңа күрә гомер буе мине һаклап йөртә изге фәрештән. Һин кайдан тик әгәр һораһалар, өйәдәнән мин бит кәрештән. Шуңа күрә гомер буе мине һаклап йөртә изге фәрештән. Шуңа күрә гомер буе мине һаклап йөртә изге фәрештән. Шуңа күрә гомер буе мине һаклап йөртә изге фәрештән. Авалама кайтам, авалама, авалама. Авалама кайтам, авалама, авалама. Майын алыптан туған яптарға көңелімдә йырдар яралар. Елмайып қарсы алға сәйім мине барлық хағыштарым тарала. Таугары алыптан сәлемләй аққайындар юл күрһәтә. Минең өсел якынһың һин аулым минен оҙон юлдар үткәндә. Ислам ғылыма, ауыл қайыма. Авалама қайтам, қайтам бағынғанға, алам сағылдарға ағыштарымды. Авалама қайтам, қайтам бағынғанға, алам сағылдарға ағыштарымды. Авалама қайтам, авалама, авалама. Авалама қайтам, авалама, авалама. Дүниеде күперен аша сыққан хайын, хәтер елеп аласақтарға. Сәскәле болындарын бер урар инем, хыялымда етіп саптарда. Таудары алыптан сәлемләй, аққайындар юл күрһәтә. Минең өсел якынһың һин аулым минен оҙон юлдар үткәндә. Ислам ғылыма, ауыл қайыма. Авалама қайтам, қайтам бағынғанға, алам сағылдарға ағыштарымды. Авалама қайтам, қайтам бағынғанға, алам сағылдарға ағыштарымды. Ислам ғылыма, ауыл қайыма. Авалама қайтам, қайтам бағынғанға, алам сағылдарға ағыштарымды. Авалама қайтам, қайтам бағынғанға, алам сағылдарға ағыштарымды. Авалама қайтам, қайтам бағынғанға, алам сағылдарға ағыштарымды. Авалама қайтам, қайтам бағынғанға,